Укытучы һәм остаз 33 елдан артык гомерен балаларга белем һәм тәрбия бирүгә багышлаган Мөнирә Солтанбәк кызы Хилалетдинова турында шулай дип әйтәбез. Аның бөтен хезмәт юлы Килдебәк урта мәктәбе белән бәйле. Жир йөзендә иң яхшы һөнәр укытучы, аңа һәр вакыт ихтирам һәм хөрмәт булырга тиеш дип үскән буын вәкиле ул Мөнирә Хилалетдинова. Килдебәк авылында туып үскән кыз мәктәпне тәмамлауга Казан дәүләт педагогика университетына юл тота. Хезмәт юлын Лесхоз урта мәктәбендә башлый. Аннары Килдебәк урта мәктәбендә балаларга рус теле һәм әдәбияты фәннәреннән белем бирә. 35 елга якын укытучы булып эшләү дәврендә бик күпләрне үз фәненә гашык иттерә. Алар өчен хөрмәтле остаз булып кала. Аның өчен елдагы иң зур бәйрәм дә 1 сентябрь белем бәйрәме. Ел сайын менә 1 сентябрьне көтеп аласың. Аннары теге отпускадан соң барбер эшкә барасы килә, балаларны күрәсе килә. Ел сайын бер түгел тулкынлану белән көтеп алам. Һәм 1 сентябрь быел тагы да ничектер мотор булган шикелле. Аннары үземнең 9 класс укучыларым быел выпускной класс бит инде. Шуңа да менә дулкынлану белән көтеп алдым. Рус теле һәм әдәбияты фәннәрен укытудан тыш ул әле сыйныф җитәкчесе. Ул җитәкләгән 9 сыйныфта 15 бала. Аларны чыгарылыш имтиханнарына әзерләүдә күп вакытны ала. Шул ук вакытта Мөнирә Солтанбәк кызы әти-әниләр белән эшләүгә дә бик җаваплы карый. Менә без электән бирле менә мәктәпкә кайтканнан бирле миңа класс бирделәр һәм ничектер мин аны мәктәпнең шушы укытуның бер аерылгысыз бер бүтүн инде алар һәр вакыт. Һәм менә шушы тәрбия белән дәрес бирү бергә барса бик әйбәт инде. Элеккеге вакытта менә безнең китапларыбызда башта бара иде тема урока. Аннары бара иде тәрбияви, менә ниндидер булса текстлар гел бер төсле яхшы иде. Менә бу безнең китаплар, учебниклар дип әйтәм инде. Но хәзер вакытта бу бераз югалды. Менә шуңа күрә моны берничә елдан может бәлки үзгәртерләр дип тә ышанасым килә. Дәрестә дә менә тәрбия барбер барырга тиеш. Укыту белән генә түгел. Тәрбия бармаса булмый. Мөнирә Солтанбәк кызы һәр вакыт укучылар янәшәсендә, балалар белән тәнәфесләрдә кыска гына аралашып алуларда аларның күңелләрен аңларга ярдәм итә. Дәресләрдән тыш чараларда бик күп сорауларга җаваплар табыла. Гомумән, ул белем бирү һәм тәрбия процессы аерылгысыз булырга тиеш дип исәпли. Biz Münirə апа белән инде 7 класстан бирле таныш. Ул безнең уку елында класс руководителе булып йөрде. Һәм әлбәттә 5 классларда рус һәм литература фәнне кергәндә безгә бик авыр иде. Чөнки 5 класс балалары әзрәк әшәкедә була инде. Мөнирә апа да бик каты торды. Хәзерге вакытта Мөнирә апа үзенең иң яраткан укытучы булып бара. Класс руководителе шикелле булып та ул бик яхшы һәм укытучы буларак тагы да яхшырак. Мәгариф системасы һәр вакыт үсеш, үзгәрештә. Ләкин өлкән укытучылардагы тәҗрибә еллар дәвамында шартланган һөнәри осталыкка таянганда гына уңышка ирешү турында сөйләп була. Эш дәврендә инде Мөнирә Солтанбәковна инде ул миңа калса бик тырыш, үзенчәлекле укытучы, таләпчән дип әйтәсе килә. Шуның таләпчәнлеге нәтиҗәсендә инде аның ел сайын диярлек укучылары ОГы фәннәреннән фәннәренә бик югары результатларга нәтиҗәләргә ирешәләр. Менә бу елданың литература фәненнән бер укучысы 100 балга алуга иреште. Шулай булгач инде аның тырышлыгы күзгә күренеп тора. Мөнирә Солтанбәковна укучыларга белем һәм тәрбия бирү белән генә шикләнми, методик берләшмә эшчәнлегендә актив катнаша, яшь укытучылар белән тәҗрибә уртаклаша, укучылары ирешкән һәр җиңүгә ихластан сөенә. Мөнирә Солтанбәковна төпле фикерле, югары белемле, югары категориягә ия укытучыбыз. Аның укучылары елда республика, муниципаль этап, район күләм олимпиадаларда югары нәтиҗәләр алып киләләр. Узган уку елына күз салсак, Мөнирә Солтанбәковнаның 8 сыйныфта укучысы Мавлетова Руфинә республика олимпиадасының рус әдәбияты фәненнән призер булды.
Муниципаль этапта Мавлетова Диня 8 сыйныф укучысы рус әдәбиятеннән һәм рус теленнән призер булды. 11 сыйныф укучылары Ганева Илсиня, Харматуллина Дилбәр рус әдәбиятеннән призер булдылар. Узган 21-22 уку елында да Мөнирә Солтанбековның укучылары югары нәтиҗәләр күрсәттеләр. Аларның укучылары республика күләм, муниципаль күләм олимпиадаларда призер һәм җиңүче нәтиҗәләренә ия булдылар. Шулар арасында Мавлетова Руфиня һәм Хөсәенова Инзилә республика күләм олимпиада призер булдылар, ә калган 9 укучысы муниципаль этапта призер һәм җиңүче исеменә лаек булдылар. Бөтен Россия күләм үткәрелгән рус теленнән татар милләтләре укучылары өчен үткәрелгән Бөтен Россия олимпиадасында Төхфәтуллина Гөлмәрьям призер булды. Әгәр дә инде еге нәтиҗәләренә күз салсак, Мөнирә Солтанбековның укучылары еге буенча гел яхшы күрсәткечләр күрсәтеп тора. Бу уку елында инде безнең укучыбыз Төхфәтуллина Гөлмәрьям 100 балл алды. Аннан алдагы уку елында укучыбыз Хөсәенова Инзилә 82 балл. Рус теленә инде күз салсак, Мөнирә Солтанбековның укучылары район күрсәткеченнән гел югары нәтиҗәләр алып киләләр. Бик талантлы, югары профессиональ остазыбыз яшь буынны тәрбияләүдә бик күп нәтиҗәле хезмәт куя. Уңышларыңа. Укучыларны фанатларча яраткан кеше генә зур үрләр яулый ала. Аның укучылары олимпиадаларда, район олимпиадаларында, республика олимпиадаларында, шулай ук Рәсәй күләмендә үткәрелгән халыкара олимпиадаларда гел даими рәвештә алдынгы призлы урыннар алалар. Тирән белемле, зыялы укытучыларның берсе, кеше буларак та, укытучы буларак та кылган гамәле, максатчанлыгы, югары эш нәтиҗәләре белән зур хөрмәткә лаек шәхес дим. Аның һәрбер дәресе укучылар өчен ачыш. Шуңа күрә нәтиҗәләре дә сокланырлык. Укытучы эше ул мәктәп белән генә шикләнми. Өйдә дә күп эшләргә туры килә. Ярый әле гаиләдә аның эшен аңлап кабул итәләр. Кирәксә, ярдәм итәргә дә әзер торалар. Һәр дәрес, һәр чара иң элек укытучының күңелендә бирелә. Укучысының яхшы билгесе өчен сөенсә, аның начар билгесе өчен ут йота ул. Килдебәк урта мәктәп укытучысы Мөнирә Солтанбековна укучыларга гына түгел, үз-үзенә дә бик таләпчән. Эшләү дәврендә бик күп өстәмә материаллар бөртекләп җыелган. Әлбәттә, аның да арган вакытлары бар. Кайбер вакытта орып киткән шакларда була, мин моны күтәрә алырмын микән дигән шакларда була. Андый вакытларда мин үзем китап укырга яратам. Аннары яхшы фильмнар карыйм. Китап белән яхшы фильм, теге китаплар, бер көнлек китаплар түгел, андыйларны яратмыйм мин. Менә бу классик әсәрләрне укырга кирәк күбесенчә. Алардан һәрберсеннән менә тормыш өчен бүтән сорауларга җавапны табып була. Менә мин укыдым бит инде 10нчы класста ничә ел элек. Аннан соң институтта укыдым. Нак шул ук бер әсәрне тора-тора 5 елдан соң укыйсың икән, үзеңә бүтәнәй яңа сорауларга җавапны табып була. Ул шигырьдә дә нак шулай ук. Килдебәк урта мәктәбенең югары категориялы укытучысы Мөнирә Солтанбековна бу елда зур максатлар белән яңа уку елын башлый. Ә максатларга ул яраткан укучылары, хөрмәт иткән коллегалары белән бергәләп ирешәчәк.